Башкортстанның Илеш районында Кыргыз ыруы курултайы узды. Әлеге нәсел ыруына Татарстан районнары авылларында туучыларны, шулай ук татар шәхесләрендә керткәннәр. Биредә тарихи дөрестлек бармы? Ыру һәм кабиләләргә бүлү кемгә кирәк? Эфирда Таяну тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне барыгызда белә, килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Иңелек Дамир әфәнде шундый сорауга җавап бирәсе килә. Кыргыз ыруы дигәндә менә нәрсә күз алдында тотыла гомумән? Документлар дигезендә без беләбез олыс дигән сүзне генә, волость. Ул 17-нче гасырда бар, 18-нче гасырда да бар. Аның Рома кабила микәнлеген беркем дә белми, чынлыкта. Һәм аннан соң без беләбез Нугай урдасында Кыргыз кабиләсе булган. Бу 1620 еллар тирәсендә документларда язылган ул турыда. Ягъни чынлыкта без монда Нугай урдасының бер кабиләсе белән эш итәбез. Билгеле, Нугайлар күчеп киткән вакытта Урал буйларыннан калмакларның басым астында күбеләшә кабиләләр киткән, бердәшә калган. Менә шул калган кыргызлар дип аталган төркем белән безгә эшләргә туры килә. Бу инде дөрес әйткән вакытта Нугай татарлары һәм аларның шәҗәрәләрендә дә, булай легендаларында да бар. Безнең бабалар Шыңгызханга буйсынган, аннан соң яшәгәннәр Бухара юлында Сыр дәрьясы тирәсендә дигән сүзләр бар. Бу нәкъ Нугайларның күчпә торып шалып барган урыннарына туры килә. Аннан соң билгеле борынгырак урынга төшсәк, минемчә булар теге хәзерге кыргызларга туры килмиләр, булар Алтай зонасында яшәгән, Саян зонасында яшәгән кыргызларның калдыклары. Чөнки Джуши 1207 елында поход ясап, ул якларны яулап ала, һәм шуннан соң 4 зуррак кабила вәкилләре, менә ишнатым мин кыргызларны, Тумат кабиләсен, аннан соң Мингат кабиләсенең биләрен алып килә Шыңгызханга башы ергә. Мин уйлыйм, менә шул заманда бу кыргызлар һәм аның янында булган Туматлар, ул тамяннар чынлыкта. Теге Мингатлар, ул Мин кабиләсе, булар барысы да Башкортстан территориясендә бар. Менә шулар белән бергә килгән төркемнәр. Алар янында гына Гәрәй кабиләсе билгеле. Гәрәй кабиләсенең шунда яшәгәнлеге турында бик кызык мәгълүматлар бар Иоганн Венгер язмаларында. Ул Гәрәй кабиләсен әйтми, әмма әйтә, монда татарларның берлеше Нестарян динендә ди. Нестаряннар булганнар Гәрәй кабиләсе вәкилләре. Алар 11-нче гасыр башында кабул иткәннәр Нестарян динен. Ләкин хәзер бит аларны шул ук менә Башкортстан җирлеге белән бәйләр. Илнур әфәнде, шунда да менә кыргыз ырулары дигәндә, монда бары тик менә нидер географик үзенчәлекләр һәм тарихи үзенчәлекләр бер-берсенә каршы килә түгелме соң? Әлбәттә, мин Дамир абыйның сүзләрен дәвам итеп, ул әйтте инде, Шыңгызхан вакыт алды, менә бу кабиләләр исеме каян булганнары. Менә Идел Урал буенда бу кабиләләр никадәрле бар. Мин теге чыганаклар белән шөгыльләнгән кеше буларак шуны әйтә алам, менә мин тапшыруга килер алдыннан да ул ике куштырнак эчендә әйтик инде шәҗәрә, кыргызныкы диелгән бар, аларны карап чыктым. Беренчесе 1913 елда Шура журналына бер кеше, кадерләрем ялгышмаса, Ютазы районыннан Ташлау улымы, аннан яза, менә безнең бабайлар ишетелгәнчә башкорт кыргызлары дигән Сырдарьядан килгән Куркут ата булган. Менә ул турыда белүче юк микән дигән бер хат яза һәм Ризаэддин Фәхреддин аны бастыра. 2000 елда да менә шуңа таянып бер зур шәҗәрә төзиләр бүгенге көндә. Аны инде әлбәттә башкорт кыргызлары сүзе аннан соң юк. Менә ул ярты битлектә булмаган әйбердә хатта гына инде шунда шәҗәрә белгәнебез стилендә шәҗәрә юк. Һәм бүгенге көндә Көнчыгыш Татарстан булсын, Көнбатыш Башкортстанда булсын, беренчедән андый кабилә юк. Халык андыйны белми, аны уйлап чыгарып тагарга тырышу бар, хәтта бер ниндидер бер движение шикелендә дә әйтү. Халыкта андый бер төшенчә юк. Бернинди тарих нигезендә дә без ул кабиләләр анда яшәгән әйтә алмыйбыз. Дамир абыйның әйткән сүзе, мин тизрәк битерәм, волослар. Менә волос кыргыз волосы булган, ул да кыргыз авылы башында булган өчен, менә бүгенге көндә Мамадыш районы бар әйме. 100 елдан соң Мамадыш кабиләсе булган дип язсак, менә ул шундый сафсата булыр иде, әйме. Менә җирлек краеведлар тикшерәләр һәм ул этнонимның кыргыз сүзе белән түгел дә кырык үгез, бәлки шул белән халыкта таралган исеме белән әйтәләр. Ул да бер версия, монсын бит чыгармыйлар, тегесен генә алга чыгаралар. Шуңа күрә безнең менә бу территорияларга ниндидер кабиләләр тагу, чынында ул тарихи бер нигезе юк. Анда булган халыкның инде күпчелек 17-нче гасырдан ук яхшы Ыргадыда сакланган күп документлары билгеле. Касым татарлары килгәне билгеле, Мишерадан килгәне билгеле, Казаннан килгәне билгеле. Һәм онытмаска кирәк, Уфа татарлары дигән, ул вакытта ук Агидел улысының татарлары билгеле, булар тарихта бөтенесе бар. Нигезе бар микән моның, Раил әфәнде? Менә шул ук фикерне дәвам иттереп, ру һәм кабиләләргә бүлү монда ни дәрәҗәдә дөрес ул?
Һәм аны менә хәзерге вакытта шулай чыгарып, зурлап шундый чаралар үткәрү нәрсәгә китерә ул? Бunda без беләбез бит, анда күп кенә пунктларда бар, анда шулай үзләренең менә шул гимннарын, гербларын чыгару. Бу бит инде аерым дәүләт итеп күрсәтү кебек булып чыга түгелме соң бу? Менә беләсезме, башкорт тарихчылары алар мифка нигезләнгән тарих белән бик каты шөгыльләнәләр соңгы елларда. Мәсәлән, безнең татар халкы өчен инде бу ру кабиләләр тарихы кайчандыр тарихта калган. Әлбәттә, бүгенге көндә шунсын менә күз алдыбызга китерергә кирәк. Халык урта гасырлар булсын, яңа гасыр булсын, халык ул дәүләттә формалаша. Башкортларның дәүләтләре бер кайчанда булмаган. Һәм инде аларның дәүләт тарихын, шәһәр тарихын, мәдәният тарихын язарга урын юк. Һәм инде алар менә шул урта гасырдагы ру кабиләләр тарихын һаман бүгенге көндә кадәр алар аны өйрәнеп, кабатланып әйтәм, шул мифлар нигезендә нигезләнеп алар шуны өйрәнәләр. Монсы бер. Икенчедән, әлбәттә, ул кабиләләр булган. Ләкин кыргыз кабиләсе дә булган, ул инде бүгенге кыргызларга аларның катнашлары юк, ул теге борынгы Алтай, Енисей кыргызлары. Ләкин бу гомуми төрки кабиләсе булган. Алар инде бүгенге көндә менә казак халкы булсын, башкорт халкы булсын, татар халкы булсын, алар бу халыкларын тарихында аерым бер зур тарихын алып торалар. Шуңа күрә без инде бүгенге көндә бүгенге халыкларның тарихын менә шул кабиләгә генә бәйләндереп, бу дөрес микән? Миңа калса бу дөрес түгел. Халыкның тарихы ул дәүләт тарихы, шәһәр тарихы, һәм инде менә урта гасыр, яңа гасырларда барлыкка килү, төзү процесслары менә анда кабилә генә түгел. Кабилә, димәк, бу урта гасырга гына карый. Һәм бу кабиләләр бөтенесе дә алар гомуми төрки кабиләләре булган. Һәм моны бит әле нидер яңа яссылыкка да чыгармакчы булалар менә шул уңайда. Ни өчен башкарыла бу Дамир? Ну, монда аңлашыла, аларның логикасы һәм ни шулай хәрәкәт иткәннәре. Алар бит шушы руларны тыргызып, бу мифик ру була инде. Шуның нигезендә оештыралар мөрәҗәгать. Мәсәлән, бу форум вакытында кабул иткән мөрәҗәгатләр безгә билгеле. Анда Башкортстан хөкүмәтенә мөрәҗәгать иттеләр. Төньяк-көнбатыш диалектын укытуга кертегез. Балалар бакчасында шул телдә тәрбия алып барыгыз. Аннан соң шул бөтен төньяк-көнбатыш төркемнәрен бергә берләштереп бер җәмгыять булдырыгыз. Һәм монда күренеп тора, теге башкорт милләтенең яңа бер төркемен формалаштырырга тырышалар шул юл белән. Билгеле, бу мифик һәм барып чыга торган бер түгел, чөнки мондагы башкорт исемен саклаган төркемнәр дә татар белән шул кадәр береккәннәр, аларны бер-берсеннән аерып калып булмый. Ул, мәсәлән, авылда булса, ул башкорт эше булырга мөмкин, татар эше булырга мөмкин, типтәр эше. Но алар арасында бернинди аерма да юк. Алар күптән бер-берсенә туганнар һәм инде ләкъшән бер телдә яшәр, бер мәдәният белән. Шуңа күрә монда менә шушы юл белән барган вакытта мин уйлыйм, салына бик каты конфликт принцибы. Чөнки менә карагыз, сайлаудан соң, перепистан соң, әгәр дә монда кемдер башкорт дип язылса, яисә кемдер мәҗбүрисләр башкорт дип язылырга, монда куйсалар мәсьәләне, әйдәгез башлыйбыз мәктәптә укытуны, төньяк-көнбатыш диалектны. Мәктәпне бүләргә кирәк. Авылда мәктәп берәү генә шундыкта, яисә аерым класслар оештырырга кирәк. Мин менә аңлайм, анда катнаш никахтан туган балаларны урталайга яралар мәле алар. Ничә китер балалар беләләр, әлеге фашистлар вакытындагы канын тикшереп карыйлармы, нинди канлы кеше бу? ДНК-ларына кадәр барыштырган мөмкин. Бу катнаш нәрсә, шуңа күрә бу юл белән кирип китсәң, ул Башкортстан җәмгыятен таркату юлы чынлыкта. Чишмә башы кайда икәнләр? Менә кемнән чыккан инициатива дип әйтик бу? Монда халык фикерен тыңлыйлармы? Менә гомумән халыкның катнашы бармы, әллә бу аерым ниндидер бер кызыксынган төркемнәрнең оештырган вакыйга һәм күренешме бу? Бу хәрәкәттә, бит бу башкорт ру хәрәкәтләрендә анда халыкның җирле бер инициативасы да юк. Анда тулысынча ул административ ресурс аркылы үтә һәм идеологлары моның башкорт ягыннан дип әйтә инде безнең Башкортстанда әйтәләр инде аны Урал арты дип яки анда Башкортстанның көньяк
Көнчыгыш ягы дип әйтәм, менә шундагы туып үскән чын башкорт милләтле галимнәр, алар менә бу башкорт ырулары хәрәкәтен булдырды. Шул ук Юлдаш Юсуповны алайкмы, шул ук Салават Хәмидуллины алайкмы. Алар бу идеологияны кертәләр һәм алар менә татарлар яшәгән районга килеп, менә шул идеологияны пропагандалаштырып алып баралар. Һәм шул эштә алар күбесенчә административ ресурс кулланалар, аларның кулларына бик хәтсез акча бирелгән һәм иң мөһиме шул ук җирдәге монда кешеләрне дә алар шулай ук теге кул астындагы булган бюджетникларны кулланалар. Менә мәсәлән, шул ук кыргыз ырыуның теге ничек дип әйтәм, җитәкчелек составын карасак, әйбәт, анда бөтенесе бюджетниклар, директор, мәктәп директорлары, анда РАНОда эшләүчеләрме, анда бөтенесе шул бюджетниклар, то есть дәүләттән зарплата алган кешеләр, шуңа күрә инде аларга нәрсә кушалар, алар шуны эшлиләр. Анда сез үз араларында бер нинди дә теге үз теләге белән килгән, берән инде анда предприниматель, анда берән инде пенсионер краеведме, то есть бәйсез кеше сез анда табай алмайсыз араларында. Инде икенче мисал өчен китерәм, менә безнең бар татар краеведлары, бар безнең татар җәмәгатьчелеге Башкортстанда. Карасагыз, алар берсе дә менә шул районнардагылар берсе дә андый хакимият эшләүчендә эшләгән кеше түгел, алар бөтенесе дә бәйсез кешеләр. Ягъни аларның үз инициативалары белән алар татарлык өчен көрәшә. Монда инде менә бу татар районнарында башкорт эше өчен көрәшкәннәр, алар гел бюджетникны гына куллана. Бу хәзер генә башланды, Руслан, ничек уйлыйсың? Электән барамы мондай сәясәт? Бу бит инде нәкъ халык санын исәпкә алу вакыйгалары белән дә бәйле. Әлбәттә, аның сәяси ягы бар, чөнки шул халык санын алу кампаниясына бәйле беренчедән, икенчедән менә бу Дамир абый әйткән диалектны легитимлаштыру, чөнки чыннан да дөньяда булмаган әйбер, ул нонсенс, бер кайда диалектта укытмыйлар да, аның айрым ниндер фактор буларак чыгармыйлар, диалект инде ул. Монда аны махсус мәктәпкә кертергә, һәм инде менә шул сентябрь айына туры китереп, махсус бер хәрәкәт булдырып, анарга таянып, фәнни ниндер иҗтимагый төсмер биреп, аны чыгарга. Һәм инде теге, фальсификация булырга мөмкин, менә шул фальсификацияларга менә бу фактларны китереп, менә бит аның кешеләре бар, менә бит аның диалекты бар, менә шундый айрым төркем бар дип инде. Шуңа күрә бу татардан бер ниен күзәнәген тартып алу максатыннан эшләнелә, минемчә. 2002 елда да андай әйберләр бар иде. 2010-да алай булай юк иде, алар теге Хамитов булганда ул бераз ике якны да карый иде. Бераз толерантлык күзәтелә иде аны. Һәм киләчәктә ничек булыр, Руслан, фикерен онытма, рекламадан соң дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны нокта тапшыру рекламага киткәнче без менә бу кыргыз ырулары турында сөйләшә башлаган идек. Руслан, син дә әйтә башлаган, менә нәкъ халык санын исәпкә алуда төрле вакыйгалар күзәтелде дип. Хәзер менә халык санын исәпкә алу төгәлләнде ди. Бу күренешләр шулай ук тагын кимеп торып, яңадан тагын калкып чыгамы? Һәм бу тенденция ничегрәк күзәтелә? Кимидер, минемчә, кими, чөнки моның өчен системалы эш алып барырга кирәк. Бу инде бер нәрсәгә дә нигезләнмәгән әйбер, ул килеп төшәчәк, чөнки аның нигезе юк. Нигезе туфрак. Шуңа күрә сентябрь айыннан соң бу әйбер юкка чыгачак. Шул вакытта кеше халыклар арасында менә бу татулык китәргә мөмкин, кызганычка каршы. Башкортстан өчен бик җитди әйбер. Чөнки Башкортстанда анда татар да, башкорт та, урыс та алар пропорцияле яшиләр анда. Тегеләр 30%, татар күбрәк, һәр хәлдә соңгы язу вакытында барасы башкортның санын күрсәткәннәр. Һәр хәлдә бу татулыкка зур йыгынты ясаячак. Яңадан Дамир әфәнде, географик принципка әйләнеп кайтсак, менә монда бит алар Татарстанның Актаныш, Ютазы, Бөгелмә районнарында бу исемлеккә кертәләр. Һәм монда гомумән кыргыз нәселе менә Башкортстанның төньяк көнбатыш төркеменә бәйләп караулары дөресме? Һәм менә бу очракта сез ниндирәк позициядә торасыз? Моны беренчедән бәяләсәң, бу безгә Татарстанга карата территориаль претензияләр дигән сүз чынлыкта. Анда безнекеләр яши, шуңа күрә безгә бирегез дигән сүз ул. Туры әйтмәсәләр дә. Икенче яктан миргеле, моның артында бик катлаулы әйберләр дә ята. Чөнки Татарстан һәм Башкортстан төзелгән вакытта без беләбез, референдум үткәрелмешчә Уфа губерниясының берләшеп Башкортстанга кушылды. Ул Татарстанга кушылырга тиеш иде, чөнки анда татар телле һәм татар мәдәниятле төркемнәр яшьләр, менә бүген сүз барган төркемнәр. Шуңа күрә, әгәр дә шундый сүзләр башкалар ягыннан чыга икән, Башкортстан ягыннан без күтәрә алабыз үз чиратыбызда. Теге вакытта эшләнмәгән референдум мәсьәләсе. Ул аның көчен югалтмаган улайбер, аны күтәреп чыгып була. Моның өчен сәяси теләк кенә кирәк.
Икенче якта менә бу мәсьәләне тирән кереп караган вакытта әлегә сөйләштек. Кемнәр җыелган бу курылтайга, мәсәлән, кыргыз ыруының курылтайына? Без белмибез, сайлау булганмы? Сайлауда ничә кеше катнашкан? Һәм ул ни дәрәҗәдә легитим бу җыелыш? Мәсәлән, минем дуслар арасында шулай кыргыз кабиләсеннән үзенең ыруын алып баручы кеше Ринат Гатауллин бар. Ул зур галим. Ул әйтә, мин татар телле, мин мондагы башкорт, но мин бу эшләрдә катнашмадым, безне чакырмадылар анда ди. Татарстаннан булган кыргызларны шулай чакырмадылар, кыргыз кабиләсенең нәселеннән булган кешеләрне. Димәк, монда ниндидер бер тар даирә җыелган. Менә әлеге әйттеләр, бюджетниклар, шулар кара калып әйткәннәр, без менә шушында хәзер оештырабыз дип. Мин уйлыйм, бөтен дөнья татар конгрессы бу әйбергә игътибар итәргә тиеш. Безнең бер төркем юристлар бар. Без бу мәсьәләне алга таба күтәрергә җыенабыз. Ни өчен шушындый эшләр башкарылып, татарга каршы һөҗүм алып барыла? Бу татарга каршы, чөнки безнең мәдәният системасын җимергә уйлыйлар булар, безнең мәгариф системасына үтеп керергә уйлыйлар. Без татар милләте мар каршытырга тиеш, минемчә. Һәм исемлек тә бар бит монда. Менә ул исемлектә Ралиф Сафин, мәсәлән, Роберт Хәмким Миңнуллиннар, Рафил Набиуллин, Идрис Калимуллиннарны, әле аларны язган иң танылган кыргыз ыруы вәкилләре дип әйткәннәр. Менә бу ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә? Мәсәлән, шул Ким Миңнуллин белән сөйләштек, ул андый фикердә тормый гомумән үзе Илнур әфәнде. Менә ни өчен, мәсәлән, аларның үзләрен чакырмыйчы, сорамыйчы һәм шундый мәгълүматларга бар тик менә территориаль һәм шул җирлекләрдә туган кешеләрне үзләреннән сорамыйчы һәм киңәшләшмичә әлеге ыру вәкилләре итеп калкып чыгаралар икән шулай. Үзләренчә зурларга телиләрдер инде. Әлбәттә, мин беләм менә андый башкорт кабиләләре тарихы китабында шулай фотолары белән бирелгән менә безнең шәхесләр, Хания Фәрхи, Салават Фатдиновлар, кем билгеле барсында куйганнар инде, алардан да бит беркем дә сорамаган. Куштырнак эчендә зурлаган дип. Менә мин Көнчыгыш Татарстанны дип әйткәч, шу тарихтан менә белгәнебезчә анда Агидел Улус булган, менә Дамир Абидов аны язган кеше. Һәм әйтергә кирәк, шәҗәрәләрнең күбесе, шәҗәрәләр шынында ни өчен барлыкка килә? Менә җир өчен көрәш барлыкка килгәндә, бигрәк тә Мишера өлешендә дә, мәсәлән, анда йөзләгән, бәлки меңнәгән татар шәҗәрәсе ята. Ни өчен күрсәтә? Менә минем служба өчен алынган, пользование өчен түгел, служба өчен алган, шуңа күрә китә. Һәм безнең менә Көнчыгыш Татарстанда да Кузеев бастырган шәҗәрәләрнең дә күбесе Көнчыгыш Татарстаннан табылган шәҗәрәләр, татар телендә язылганнар. Агиделүс кабиләләре. Менә без баскан идек Хикаят дигән бер әсәр тәрҗемә итеп, анда да кабиләләр системасы китерелә, шул ук Тамьян исеме. Мин әйтмим, Көнчыгыштагы шын башкорт Тамьян үсәргән, менә ул алар чынлап та башкорт кабиләләре, монда бер сорау да юк. Менә Көнчыгышта булган, бездә дә татар арасында да булган бу кабиләләр тарихы ята. Ягъни аннан соң калды ки, милләтләр ул бит 19-20 гасырда шунда формалаша һәм әлбәттә аны дәүләт формалаштырыла. Анда кадерле булган, менә бу кабилә минеке, монсы сезнеке дип белү ул бөтенләй тарихәннә дә туры килми, шунында әйткәндә. Шуннап та башкортлар үзләрен кабиләләрен беләләр, аларның билгеле кабиләләр. Мин хәтта санап китә алам, алар 11 дип санала, минем төшенчәдә 10 кабилә, алар бөтенесе билгеле. Көнчыгышта, мәсәлән, Үсәргән, Тамьян, Кыпчак һәм Бөрьян. Көнчыгыш, Төньяк Көнчыгышта дип әйтгәндә, һәм Чиләбе өлешендә Салют, Табын һәм Катай. Һәм өстә инде булар Иштәк белән бәйле Әйле кабиләсе булганны билгеле, һәм Юрматы кабиләсе. Тагын бар Миннәр волос буларак, соңыннан билгеле булганча кымыз белән шөгыльләнгән Көнчыгыш башкортлар Мин олысына килеп, Мин Бөрҗән, Мин Үсәргән булып китә. Менә алар бик әз генә булган, менә Илнарда белә. Бүздәк, Шишмәдә берәр авыллар бар, менә алар кымыз белән шөгыльләнгәннәр, чынлап та күчмә буларак, ни буларак. Калганнары Көнбатыш өлешендә андый кабилә төшенчәсе бөтенләй юк. Булса да ул 18 гасырдан соң без аны бөтенләй фиксированный күрмибез. Ни өчен менә бу кабиләләр үз җыеннарын үткәрмиләр, шулай зурлап? Чөнки үз аңда юк. Мин сезгә кыска гына бер әйбер әйтә алам. Менә бу башкорт кабиләләре тарихын язганда Юлдаш Юсупов, менә без әйткән кеше инде, ул Казанга килгәч, әйтә, менә Юлдаш, кара инде, безнең авылларны, син Мишәр авылларын, татарларын язгансың, Дувани дип, халык бездә көлә, дивана дип әйттем безгә дип әле аптырыйлар. Менә безнең авылдан 2 авыл чыгып киткән Бүздәк районына, аларны Канлы дип язгансың. Анда безнең туганнар да киткән, менә без беләбез, без җирле халык. Аннан соң карыйм, безнең авылны да Канлыга керткән, төзәткәннәр. Ягъни безнең тарихны чынлап та ул якларны белмәгән кеше язганны күренеп тора инде, анда дөресен әйткәндә. Милләт безнең ул Көнбатыш өлеш, Көнчыгыш Татарстанда кертеп әйтә алам, анда кабилә үз аңы юк, ул кабиләләр турында белүче дә юк, краеведлары да белми, ул яңа әйбер. Монда бит әле күп санлы менә шул пунктлар буенча барсак, алар
әле музей да ачырга телиләр, анда төрле ярышлар уздыру. Менә булар нәрсәгә нигезләнә? Моның аңлашыла, бәлки юридик хакы һәм юридик көче ниндер юктыр да. Бу бит инде шул ук республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать белән чыгу. Менә Раил әфәнде, нәрсәләргә нигезләнеп эш башкаралар дип сорыйсы килә. Монда чыннан да, әгәр дә нигез юк икән, әгәр дә әле ниндер тарихи фактларда бер-берсенә туры килмәй икән, ни өчен аларны шулар зурлап, шундый дәрәҗәгә, чыннан да әйткәнчә, дәүләт дәрәҗәсенә күтәрергә тырышалар? Моның нигезен сәбәбен дә эзләргә кирәк. Менә Илнур әйтеп китте инде, мин аның белән килешәм. Әнә Көнчыгыш, Көньяк Башкортстанда андый корылтайлар үткәрмиләр. Татар җирлегендә үткәрәләр. Ягъни менә бу шәҗәрәләр төзеп, шул булмаган руларның, кабиләләрнең тарихын күтәреп, әле җитмәсә, аларга менә герблар төзеп, бу бит инде элекке төрки күчмә кабиләләрдә герблар беркайчан да булмаган. Бу инде әлбәттә көлке. Һәм инде мин моны сияси сәбәп белән аңлатам. Ягъни менә шул Башкортстанның татар җиллегендә татарларны башкорт итеп яздыру, аларга менә үзләренең шул идеологиясын кертү. Мин моны беренчедән, икенчедән мин моны аңлатам инде башкорт халкында. Менә мәсәлән, татар халкы бу бит инде сияси халык, сияси милләт. Алар шул ру, кабиләләр тарихын өйрәнеп, алар күрәсең менә шул уровеньда калганнардыр. Һәм инде шунысын да әйтәсем килә, тагын нәрсә әйтмәкче әле. Бүгенге көндә аларда комплекс барлыкка килгәндер дип уйлыйм мин. Менә Татарстан авылларында кертү, Илнар, бу очракта махсус башкарылган эшме? Һәм алар бит инде аңлый, барыбер ниндер җавап булачак икәнендә. Менә ни өчен башкарыла бу барыбер? Әле һаман да аңлап бетереп булмый. Татарстанны да шулай ук әлеге ыруга кертүгә. Аларның ул теге наступательная тактика дип әйтәм. Чөнки берничә ел элегрәк минем исемдә аларның бер идеологлар Азат Бердин ул нәрсә дип әйтте. Нигә без Татарстанга гел артта калабыз Татарстаннан, Татарстан безне җиңеп бара, татар милләте гомумән җиңеп бара. Менә татар милләте бу үзенең мәнфәгатьләрен Башкортстан өчен якларга тырыша, безнең властьларга каршы килә, ул әйтә, без чөнки без гел каршылыклы гына тормыйбыз, без гел теге эшкә кермәйбез, теге атакага бармайбыз дип әйтә. Менә шуңа күрә безгә аларның республикасы эчендә үзебезнең эшебезне алып барырга кирәк, үзебездән проблеманы алар ягына бурырга кирәк. Менә шуңа күрә шулай дип уйлыйм, шуңа күрә алар менә бу кыргыз кабиләсенең Корылтайны үткәргәндә дә алар әйтәләр, менә бу кыргыз кабиләнең вәкилләре Башкортстан эчендә генә түгел, башкортлар, Татарстан эчендәге дә яшиләр дип әйтәләр. То есть алар ягъни бу проблеманы Татарстан эченә кертергә маташалар. Ансы беренче момент. Икенче момент инде алар аны аларның әлегелек танык шундый идея фикс дип әйтә инде, бит менә 20-нче елны Татарстанны оештырганда Минзәлә якларын, Минзәлә язын Татарстан эченә керткәннәр, анда бит элек башкортлар яшәгән дип тору шундый пропаганда алып бар. Менә бу ике сәбәп аркасында, шыр идеология аркасында, сәяси аркасында инде алар Татарстанга да шундый ниндер басым ясап карыйлар. Бу инде Татарстанга берничек тә кагыла алмый, чөнки Татарстандагы татарлар алар якланган, аларның анда кирип алар ләни пропаганда алып бара алмыйлар, хотя берничә ел элегрәк Татарстан хакимияте, андагы җирле хакимият аларга бик лояль карыйдыр, алар үзләренең мероприятиеләрендә үткәннәр, мәсәлән, Актанышта алар үткәрделәр, Азнакайда үткәрделәр, Ютазыда үткәрделәр, әле буквально менә 2 ел элек кенә. То есть аларның бернинди проблемалары юк иде. Ягъни безнең татар галимнәрендә, безнең татар оешмаларында, үзебезнең чын татарлар яшәгән районнарда Башкортстанда без андый мероприятиеләр үткәрә алмыйбыз. Татарстан хакимияте башкортлар булмаган татарлар яшәгән районнарда менә бу идеологларны анда кертәләр иде. Менә бу шундый теге үзебезнең кимчелегебезне дә бер яктан күрсәтә, икенче яктан инде үзебезнең плюрализмны күрсәтә. Ягъни Татарстанга куркырлык әйбер монда юк дип әйтәбез. Руслан, килешәсеңме? Һәм ниндер җавап булырга тиешме монда Татарстан ягына? Килешәм, әлбәттә. Җавап буларак шул фәнни яктан без җавап бирергә тиешбез. Икенчедән, чыннан да без мәсәлән башкортларны менә монда ниндер теге оппонент буларак күрмибез дә, дөресен әйткәндә. Башкортлар күрәсең, аларның идеологлары һаман безнең белән ярышырга тора, һаман безне дошман дип күрә. Чынлыкта башкортның проблемасы үзенең ичендә, аның телен югалта, мәктәпләре юк, мәсәлән, үз аң шулай ук үз аңын шулай югалтып баралар. Ичкечелек бик каты кечеле, мәсәлән, икътисади яктан андагы республика шулай бик зәгыйф. Ник соң шул проблемаларга алар игътибар итмиләр, ник шул проблемаларга шул акчаны алар юнәлтелмиләр. Чөнки бу менә бу чараларга
акча күп бирелә. Аның ние, русча әйткәндә, выхлопы булачакмы, юкмы? Чөнки андагы татар барыбер татар булып язылачак. Аның үз аңын үзгәртү бик авыр булачак. Ул теге 2002 елдагы вазгыять белән чагыштырып булмый хәзерге вакытта. Хәзерге дөньяда мәгълүмати кырлар бер ачык, аннарсын административ ресурсны алай куллану бик авыр булачак, шулай чөнки Татар конгрессы безнең җитәкчелек күзәтә ул теманы. Шуңа күрә менә аларга үзләренең проблемаларын хәл итәргә дип шундый киңәш бирәм. Татарның үзенең проблемасы, без аның үзебез хәл итәчәк. Бер генә кыскача өстәмә әйтер, менә бу идеологлар бит, без аны этно миссионер, этно мародер дип әйтәбез инде. Менә ул башкорт галимнәр, алар бит башкорт теле буенча кайгырмайлар. Менә без инде, ягъни без җәмәгатьчелек, татар җәмәгатьчелеге, без менә федераль үзәк безнең телләрне бетерә, милли үзаңыбызны бетерә дип ана каршы чыгабыз. Аның өчен проблема күтәрәбез. Алар бер проблеманы күтәрми, ягъни алар менә шул ук татарны башкортлаштыру өчен генә сәясәтне алып бара. Иң мөһиме, алар тулысынча башкорт та татар телендә кулланмый. Менә аларның пропагандистик видеоларын карасагыз, алар ничек үзләренең мероприятиеләрен алып барса, сез күрәсез, андагы урыс телендә генә бара. То есть, ягъни аларга бу телдә, башкорт теле дә, татар теле дә аларга ниндидер хәзинә түгел. Алар аны югалтырга әзерләр. Аларга татар мәдәнияте дә, башкорт мәдәнияте дә кирәкле әйбер түгел. Алар аны корал итәргә әзер. Бу мәсьәлә буенча без әлбәттә бер тапшырык саларында гына сөйләшеп бетерә алмыйбыз. Һәм милли үзаң, шул ук милли сәясәт мәсьәләләрен киләсе тапшыруда иртәгә карагыз. Исәнлектә күрешергә язсын.